Dostlar, xayrli erta. Davom etamiz ertangi efirimizni. Ham endi nihoyat kelib jetdi biz erta tongdan anonslagan bizning qo'noqlarimiz. G'alaskar Kamol ismidagi Davlat akademiya teatri direktori Elfir Yakupov. Xayrli erta. Bila. Arası so'raga ya. Xayrli erta. G'alaskar Kamol teatri aktrisasi Leysan Fayzulina. Исәнмесез. Ой, молодец. Менә молодец. Менә шулай гына сөйләсәң ни була? Xayrli ertalar. Bizning гомумән бер сорау бар. Иртә белән Традицион иртәләрегез ничек башлана сезнең? Айтик, Камал театры директорының иртәсе ничегрәк башлана икән? Иртә әлбәттә башлана күз ачудан. Будильник шалтырый һәм күз ачыла. Күз ачылгач инде Җитәкче кеше булгач шулай. жуынып, балаларны әзерләп, мәктәп һәм балалар бакчасына, алар белән өйдән чыгып китә. Ничәдә башлана? 6-да. Көн сайын сәгать. Нидер анда гимнастика, зарядка. Менә балаларны җыйганда бөтенесе ясала, аларны киендергәндә, аларның Гимнастикасы да ясала. бөтенесе дә бөгеләсең дә, сыгыласың дагын, тартыласың дагын. Жуынасың дагын шунда. Әйе, Аларны илткәч инде туры эшкә. әлбәттә. Лейсан, син ничек? Без бит инде артистлар төнге кешеләр. Шуңа күрә иртә белән бик тырышып уянып, шуннан соң бер Бер сәгатьтән соң күзне ачып, аннан Әйе, бер сәгатьтән соң күзне ачып, бер зур чашка белән мәтрүшкәле чәй эчеп, әкрен генә театрга таба җәяү китәбез. Менә бу сүздән Лейсәнгә әйтеп һәм бүтән тамашачыларга әйтеп китәсем килә. Җитәкчеләрнең театрларның, сәнгать учреждениеләрнең аларның төнгә хәтлектәген иртән дә башлана. Сезнең белән барыбер без төнгә хәтлек булырга тиеш. Тәүлек айырмасы юк. Әлбәттә. Йо, җитәкчеләрнең гомумән шулай булырга тиеш дип уйлыйм мин. Кич белән ятканнар микән, юк микән дип. Әйе, тикшереп барсын да. Иртә белән эшкә килсәләр ярый инде. Эй, Аллам, зинһар эшкә генә Артистлар килсәләр. SMS язалар, мин яттым. Хәзер SMS ясап торырга кирәкми Лейсан. Бөтенесе бар социаль челтәрдә. Инстаграмны кирип карыйсың, контактны карыйсың, бөтен әйберне карыйсың даган уйлыйсың. Аха, йоклыйлар булар. Яхшы, бүген инде зур бәйрәм, зур тантана. Бүген сезнең театрның яңа сезон ачылу тантанасы 111 сезон. Менә бу хактан берничә сүз сездән ишетәсе килә. Бик күп флешмоблар, анда видеоларда әзерләдегез. Гомумән бик каты әзерлек бар дип әйтелә. Әлбәттә, бу сезонны башлап җибәрүгә ниндидер этәргеч була һәм без театрга, театр сәнгатенә тамашачыны уятырга тиеш җәйге йокыдан соң, аюлар кыш көне йокласа, тамашачылар җәй көне йоклый дигәндәй, без аларны менә сезон башланыр алдыннан шундый төрле флешмоблар үткәреп, төрле чаралар үткәреп, акциялар үткәреп, аларны уятабыз һәм игътибарны үзебезгә җәлеп итәргә тырышабыз. Шуннан да бүген 7 октябрьдә безнең 110 еллык театрның 111 сезоны ачылып җибәрәчәк. Без ул үтәчәк беренче булып урамда. Шундай традиция бар иде. Гомумән театрның, Камал театрының 110 еллык театрның традициялары бик күп. Шуларның берсе без гадәттә урамда ача идек. Соңгы тапкыр без ачкан идек 12 елда. Әлегә хәтлек андый чараны туктаткан идек. Һәм инде менә бу елны без уйладык тагын юбилей сезонында урамда фонтан янында үзебезнең фонтанны капсалар әлбәттә кыйнырбыз. Шунда ачып җибәрәбез һәм анда шундый зур акция үткәреләчәк. Театрны Кылашла дигән тамашачылар белән без бөтенебез җыелып, кулга кул тотынышып, бөтенебез бергә яраткан театрыбызны кочаклыйбыз. Бер эш кеше җитмичә калса мәдә, Җитмәсә үзебез килербез. Җитмәсә үзебез килербез. Булар турында барысы турында да сөйләшербез. Әйдәгез бер матур гына җыр тыңлап алыйк. Әле күп кенә рубрикалар сезнең өчен әзерләнгән. Хәерле иртәләр тагын тапкыр. Бездән Гөлескәр Камал театры кунакларын директоры Эльфир Якупов һәм дә инде актрисасы Лейсан Файзулина. Эльфир, шундый сорау менә яңа сезон башлана. Әйе. Менә бүген нинди яңа спектакльләр көтә безне? Традицион рәвештә без 7 октябрьдә Зәңгәршәл спектаклен ачып җибәрәбез. Бүген кич белән була. Һәм икенче көнне үк 8 октябрьдә безнең
Классикабыз Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр спектакле булачак. Ул безнең театрда инде 5нче тапкыр куела һәм менә бу юллы куюлының хикмәте Беренче тапкыр Георгий Зурабович Цхирава дигән режиссер, татар булмаган режиссер татар классикасын алып сәхнәләштерүе үзе ризалыгы белән үзе тәкъдим итте нәкъ менә бу пьесаны алып килергә һәм сәхнәләштерергә. Кичә булды аның сдачасы, без аны карадык, без аны кабул иттек, безгә бик ошады. Бу спектакль Була что кабул итмәгән очраклар так бармы? Булды шундый хәлләр, бүтән декорациялар, бүтән костюмнар әзер булган вакыттаган һәм худсовет кредә юк, җәмәгать булмый. Әлбәттә, бу бит без бит академия театры. Академия театрында һәрбер әйбер бик җентекләнеп, каранып, ниндидер сита аша уздырылырга тиеш. Һәр нидән. Шуннан соң инде 7 ноябрьдә Марсель Хакимович Салимжановның туган көнендә безнең булачак тагын премьера көтеләчәк. Ул була Барма ришвәттән дәва Зөлфәт Хаким. Бу пьеса, яңа татар пьеса 2011 конкурсында бәйгесендә җиңү яулаган пьеса. Аны сәхнәләштерә Илгиз Зәйниев. Шуннан соң февраль аенда, 2нче елга инде, февральнең көтелә ул беренче җомгасында дип әйтик. Фәрит Бикчентаев, безнең театрыбызның баш режиссеры, Куя Илдар Юзеевның Ак калфагым төште кулдан спектаклен анда катнашалар шундый авхатлы артистларыбыз Азгар Шакиров, Ренат Тазидин, Равил Шәрәфев, Алсу Гайнуллина һәм башкалары Рушания Йокачева дагы катнаша. Бик күңелле булыр. Билеты кирәк. Әлбәттә, вакыт килеп җитсен, аннан соң сөйләшербез. Эфир хәзер бар безнең бер рубрика, ул да булса спектакльләр энциклопедиясе дип атала. Спектакльләр энциклопедиясе. Без сезгә безгә хәзер берничә спектакль исеме әйтәбез, төрле театрларда. Бу Казанның синеке генә түгел, Татарстан буйлап сибелгән театрларда, урнашкан театрларда. Ничә соң Татарстанда театр? Беләсеңме булар? Бик күп. Аның саны бар 14 ул. Кулдагы бармаклар җитми. Кулдагы бармаклар җитми, менә дөрес аңлый. Сәйдә саны спектакль бармы, юкмы? Яисә булмаган очракта нинди аның төгәл исеме? Киттекме? Башлыйбыз. Минем кайнанам дигән спектакль бармы? Син ярдәм итәргә мөмкинсез. Мин белмим. Юк. Язып коябыз. Бар Шаллы театры. Кичер мине тёща. Кичер мине әнкәй бар. Тёща юк. Хыялый. Бардыр. Бар. Шаллы театрында. Улыбыз өйләнә, без шатланабыз. Андый спектакль бардыр кызыклы. Юк, аның өчен исеме улыбыз өйләнә, без аерылышабыз. Әйе. Кореев театрында. Гашыйк Кирам. Гашык. Юк. Кирам балдагы. Әйе, кылый Кирам балдагы ул. Әйе. Монда гашык Гарип дигән. Шашкан бабай. Шашкан бар, Кәрим Тинчурин театрында, әлегә генә аның премьерасы булды, әйе. Дөрес. Дилә Фирүзгә 4нче iPhone. Киләчәктә 22нче гасырда бәлки аны шулай итеп куярлар. Юк, анда спектакль Дилә Фирүзгә 4 килә спектакль. Кыю кондукторлар. Кыю кызлар бар, кыю кондукторлар юк. 3нче бүлмәдә эт яши. Бар, Тинчурин театры. Дөрес. Менде Хуҗа Насретдинның 5 хатыны. Ул шат булыр иде Хуҗа Насретдин, әмма мондый атамада юк спектакль. Хуҗа Насретдин Бар шо. Бар. Эшләп булмаса. Минзәлә театры куя. Минзәлә театрына бөтен сораулар. Бузганны. Уян татар җиде 00 агентлары Булатай ратлайсан. Уян татар җиде 00 агентлары Татар радиосында. Бүген Галәскәр Камал театрында сезон ачылышы 111нче сезон. Әгез тәфсилләбрәк серия сәгать ничәдән килергә мәсәлән, минем киләсем килә дип. Бәйрәм вакыты башланачак. Бәйрәм вакыты театр каршында 16:00 башланып китәчәк. Ул Камал театрын кочакла дигән флешмоб белән башланачак. Без күп тамашачылар көтәбез. Регистрация шул ук вакытта алып барыла социаль челтәрләрдә.
Шуннан соң Инде инде регистрация. Нәрсәгә? менә кем тели шул кочакларга театрны, аларга ниндидер Исемлеген язалар инде. исемлеген, әлбәттә, һәм аларга ниндидер ташламалар каралган безнең кассада. Шулай ук без әле эшләдек шундый флайер дип әйтим. Кем ул флайер бар ул кешедә, алар 16дан соңгы клиентка хәтлек Камал театрының октябрь айындагы спектакльләргә 10% ташлама белән билет алырга мөмкинлекләре булачак. Шуңа күрә килергә кызык, килсәгез файда белән китәчәксез. Шуннан соң инде безнең анда концерт программасы башлана, театрлаштырылган, анда төрле үзекләр күрсәтеләчәк спектакльләрдән бара торган, Камал театрында бара торган спектакльләрдән. Шулай ук инде безнең бик күп дусларыбыз театрны, Камал театрын бик яраталар. Эстрадада бик күп алар Зөләйлә, Болгар кызлары, Илтифак, Рөстәм Маликовлар, Дилә Ниматуллина, Рөстәм Закировлар һәм башкалар шундый җырчылар көтелә һәм алар инде җыелган халык белән бергә шулай ук аралашачаклар. Шуннан соң булачак шулай ук мәйданда костюмнар кигән безнең артистларыбыз, театр училищесы студентлары, алар белән фотога шулай ук төшергә мөмкинчелек булачак. Бик матур, кызыклы вакыйга киләчәк. Үземә мин мәсәлән килсәм, берәр костюм ки аламмы? Бу булмый тегем. Ну, татар халык зәңгәршәлдән мәсәлән берәр күлмәк. Ансы инде менә урамда киенеп шишенү бик матур булмас. Шуңа күрә безнең аның өчен икенче акция бар. Ул атала театр буйлап сәяхәт. Ул сәяхәттә без әзерлибез махсус шундый квестта дип әйтик. Тиз генә милли киемнәрне киергә, тиз генә ниндидер күлмәк, авыр күлмәкләр киергә, тиз генә сакал-мыек ябыштырырга. Шундый бер декорация әвереләргә. Әйе, шундый булачак, әмма ләкин ул инде булачак театр эчендә. Ул башланачак шулай ук безнең бу сезонда интернет шелтәрендә карап барыгыз. Тамашачылар шулай ук карап барсыннар. Бер сорау туды. Менә мин гади халыкты театрга киләсем килә, ләкин мин билет бәясен белмим. Менә уртача, кешене куркытмас өчен, киресенчә җәлеп итәр өчен уртача билетларыгыз ничә сум тора? Уртача билетыбыз безнең 350 сум тора. Аның ничек дип әйтим, диапазоны 150 сумнан 1200-1500 сумга хәтлек. Төрле бәядән, анда 500 сумга да, 400 сумга да, 1200-гә нәрсә керә анда? Трехразовое питание, спектакль ичендә. Жайлап, аягыңны сузып спектакль карау. Бу теге уртанча рәттә индеме? Переводта керә. Синхрон перевод, әлбәттә, татарча, русча һәм инглиз телләренә ясала. Һәр спектакльне репертуарыбызда безнең 25 спектакль бар. Аңлашылды. Бар безнең тагын бер рубрика, ул да булса минем роллар дип атала. Минем роллар. Бар. Ләйсән, Син катнашачаксың, без сиңа хәзер син уйнаган спектакльләрне, сәгә рольләрне әйтәбез, син безгә инде спектакльнең исемен әйтеп бирергә Тиз Ярый. Әзерме? Ләйсән белән уйный хәзер. Ләйсән уйный. Башлыйбыз. Миләүшә. Ой, хәтерләмим. 1-2-3. Наира. Бәби. Саҗидә. Гөлйөзем. Гөлйөзем. Кыю кызлар. Хәдишә. Хәтерләмим. Зөбәйдәдән баласы. Сәвия. Сәвия түгел ул, икенче төрле ул. Марьяна. Спектакльне. Марьяна, Малер. Кызлар. Бүтән спектакльләрдә дә кызлар. Заһира. Захира, Зәңгәршәл. Гадел Мәләк. Турандот, хан кызы Турандот. Хатын яшь чагында. Җәйнең бер көнендә. Рәзилә. Мәхәббәт ФМ. Тәмле тамак. Олы Тагбай. Яшь су кызым. Белмим. Леди Анна. Ричард Өченче. Бистә халкым. Хуҗа Насретдин. Рабига. Рабига? Минем андый ролем бармы ни? Бар, менә бар.
бар икән. Ут күршеләр спектаклендә Сәвия дип язганнар, аның интерсайтта. Ул Сәвия түгел, Команда син. Сания. Сони. Булмады бу. Менә бу тадык бит Ну инде сен хәзер. элеккеләрен бик хәтерләп бетермик бегеме? Сымларым да сымын яннарында нормально. Монда әйтеп чыгара кирәкме хәзер? Юк. Кирәк түгелме? Yok, biraz dur. Молодец. Әйбәт. Уян, татар, җиден ноль агентлары, Булат айратлыйсың. Уян, татар, җиден ноль агентлары, Татар радиосында. Уян, татар, җиден ноль агентлары, Булат айратлыйсың. Уян, татар, җиден ноль агентлары, Татар радиосында. Кунакларыбыз белән кызыклы әңгәмә дәвам итәм. Камал театры бездә бүген. Камал театры. Менә яңа сезон турында сөйләштек инде без. Тагын менә гастрольләр булачакмы сезнең кайларда? Татарстандамы, Россияләргә китәбезме без сезнең белән? Әлбәттә безнең гастрольләр алар ничек дип әйтим, менә ел дәврендә бу елның 16нчы ел безнең бик гастрольле ук түгел иде. Икенче ел гастрольләргә бик бай ел булачак, 17нче ел. Башлана ул 12 январьдан Мәскәүдә Малый театр бинасында, филиалында без 12 январьдан 18 январьга кадәр уйнаячакбыз. Бөтен үзебезнең премьера, яңа спектакльләрне күрсәтәбез. Анда активлык зур һәм билетлар бүгенге көндә инде сатуда, интернетта да, шулай ук билет сатучыларда, распространитель дип әйтик, Мәскәүләрдә. Шуннан соң февраль аенда булачакбыз без Чаллыда. Чаллыда безнең шулай ук ниндидер традиция кирип китте февраль аенда, февральнең бер яртысында димме, икенче яртысында без ел сайын бара башладык гастрольләргә, чөнки анда безне зарыгып көтәләр. Шулай ук бер атналап булырбыз дип уйлыйм. Шуннан соң апрель аенда без барачакбыз Самарага, Самарадан Туймазыга, Туймазыдан Октябрьский яки Бәләбәй. Менә анысын әле уйлап бетерәбез. Шуңа күрә көтсеннәр. Туймазыда бер дә булмаганбыз икән. 110 еллык тарихлы театр, бер дә Туймазы. Бер тапкырда Бик булмаган. яхшы тамашачы анда. Бик яхшы тамашачы. Әлбәттә, менә бу чиракта инде глава үзе чыгып, ул алар киләләр безнең спектакльләргә ялларда, яңа ел ялларында махсус безнең спектакльләргә атап киләләр һәм берничә спектакль карап китәләр. Шул ук вакытта минем әйтеп китәсем килә, безгә дәгән гастрольләр килә, безнең бинага да, театрга да. Менә мәсәлән, тамашачыларны үгетлим һәм мондый чараны, мондый мөмкинчелекне югалтмасыннарын сорыйм. 28 октябрьдән 30 октябрьгә хәтлек Якутиядан киләчәк Академия театры. Һәм ул бик ерак регион, Россиянең иң ерак регионы һәм безнең аларның гомумән турны, гастроль турнысы. Шуңа күрә килмичә калмагыз, карагыз, бик кызыклы театр, бик кызыклы спектакльләр. Комедия буламы бу? Анда бер 3 спектакль. Ничәптер якутлар дигәч, сразу комедия гына күз алдына килә. Юк, аларның шундый традицион Этно-спектакльләр. горловое пение, анда тавыш белән калын тавышлар белән җырлаулар, кызыклы. Алар безнең төрки халыкларга керәләр, якут халкы, без аларны бик яхшы беләбез. Шул ук вакытта әйтеп китәс килә, июнь аенда 17нче елда Нәүрүз фестивале дигән багышланачак якут халкына, якут театрларына. Без анда көтәбез берничә фольклор ансамбльдә, аларның театрларында тамашачыны, Казан шәһәрендә яшәүчеләрне, шулай ук безнең туристларны, Татарстанда яшәүче халыкны таныштырасы килә күбрәк. Менә төрки халыклар нинди була һәм ничек алар яшиләр, нинди шөгыльләре бар, нәрсә белән алар бездән аерылып тора. Мәдәниятләре нинди. Әлбәттә, менә шул чараларны шитләп узмассыз дип өметләнәбез, тамашачылар. Алла берсә. Бар безнең тагын бер рубрика буенда, соңгы рубрикаларның берсе 3 сүзлек интервью дип атала. 3 сүзлек интервью.
Biz sizga hozir so'rovlar berishakmiz. Munda siz ikkingizda qatnashasiz Leysam bilan birga. Bir so'rov, siz shu so'rovga ish so'z bilan javob qaytarasiz. Ish so'z bilan. Riza. Anlaşıldımı? Boshlaymiz. Balkim biringiz birini aytaylik, qolgani ikkinchigiz ikki so'zidan da esa kelasincha silashdikmi? Bo'lishdik. Siz bit komanda bilan qo'lga-qo'l tutishib ayta. Ketdik. Ana birinchisi, Zangarshal spektakli narsa turында. Ish so'z bilan. Muhabbat Bulat. turunda. Habat Bulat turында. Aybat. Aybat, shadi. Kamal teatrында spektakl qaragan tomoshachi nинди hislar kechira? Huzurlanu Yoqdi. kerak. Yoqdi kerak. O't qo'yishchilarga kerak, yoqtilish deb jetmay. Так, davom etamiz. Ni uchun Kamal teatrida xayrullinlar ko'p? Tudilar. Assimilyatsiya. Ayya. Alay rahat. Aybat. Ay. Farid Bikshantayev nindi rejissyor. Genial. Star. Kishi. Yaxshi. Ham tag'in. Spektaklga bilet sotib olmaycha spektaklni nechik qarab bo'lam? Ko'z yumib. Qarab bo'lmay. Bu Rahmat bir qiziq bo'ldi. Assimilyatsiya. Spektaklga bilet olmaycha qarab bo'lmay. No albatta. Nishigingda. Ham mana bir yangilik aytib ketasim kelar. Mana bilet olib bo'yicha bizning teatr Allohga shukr oldi bora. 13-yildan bizning indi saytdan Kamal teatrining ofisial saytidan biletlarni olishga mumkinchilik bor. Shunday vaqtda mana spektakllarni nechta qarab bo'ladi ekanligini so'rab eding. Biz 14-yildan indi o'zi bizning spektakllarni repertuardan tushgan spektakllarni o'zi bizning saytga chiqaramiz. Biz anda kibet, maxsus kibet ochdik. Anda video yozmalarni o'zingning kompyuteringga ko'chirib, qarab bo'la, televizorga qo'yib, albatta ul litsenziyalashtirilgan, biz ularni litsenziyalashtiramiz Rossiya madaniyat ministrligida. Ул maxsus ishlarni chetda yashovchi bizning tomoshachi tatarlar uchun shuluq vaqtda spektakllarga tugul anda elektron variantda kitoblarni da olib bo'la. Shuluq vaqtda bizning big jirchi artistlarimiz bor. Ул Asxat abining diskisi anda yozilgan. Ani dag'in diskni kutib o'tirga kerakmi pochtadan. Shuluq vaqtda kompyuteringga olding, flashkaga to'tirding, ketding, mashinaga qo'yding, borasan. Kelajakda bu proyektlar kutila tag'inda mana bu yilni masalan ВКонтакте degan sotsial shelterdan chiqmisha shundan chiqmisha dag'in bilet olib bo'la bizning Telefonga приложениялар bo'lashaqmi shunday? Mana bu приложениялар турында biz endi bir necha yil o'ylaymiz. Aliga men o'ylayman, aliga ul bizga kerakmi? Bizning xalqqa chunki bulayda yaxshi chunki telefon turli kishining turli kimningdir iPhone, kimningdir Android, kimningdir butanay bir shunga ko'ra. Tag'in bir so'rasi kelar, ko'proq yoshlar yurimi yo bo'lmasa ulkanlar yurimi? 50. Ham mana biz bu noyabr oyida o'tkazishak biz sotsial surashtiruv. Biz ana o'tkazgan edik endi oldagi yillarda. So'nggi topir 2008-yilda o'tkazildi. Ham biz anda turli so'rovlar beramiz. Qo'yansiz ma'lumotni olasiz. Necha yosh sizga nindi spektakllarni qarab, nindi spektakllarga albatta nindi teatrlarga tog'in yurisiz. O'zi bizning tomoshachimizning fokus gruppasi. Bunda bir registratsiya degan bir ulab chiqarish kerak. Masalan, kim registratsiya o'tadi, shunga 10% tashlama. Menimcha ol obaylar opalar uchun barmoq bo'yicha shunday deydi. Dachik. 10% tashlama bor. No, arat anda bitali mana bu tashlamalarni o'ylab chiqarib, zalning shekli bo'luvi bizni bek og'ir sulandira. 843 kuna o'rin. Ul albatta shig'irim to'la. Jita bu. Aytayapman shunday deydi. Har vaqt, uni qarov har vaqt to'lib turadi. Albatta to'lib turadi. Agarda zo'r zal bo'lib tegil yarim yartlash bo'lsa, ansab Mana men aytib ketdim, bizning mana shul proyektlar bor. Biz endi yosh artistlar, bizning jircha artistlarimiz bor. Jircha artistlarimizning diskisi shulay yo'q dunyo ko'rishak. Anda bizning motor jirchalarimiz, artistlarimiz turli spektakllar, turli yillarda borgan spektakllardan jirlar yozdirib, shunday disklarni chiqaruv olda kutiladi. Alloh bersa. Alloh bersa. Endi yangi sezonda sizga boratik o'ngishlarni tilab qolasimiz kelar. Mana siylashib ketdik. Efirdan tish butun artistlarni jiyib, Alloh bersa sizning spektakllarida qarorga nasib bo'lsin bizga birgalashib kelib, shu bayram etib aralashib yasharga yozsin. Har vaqt shod ko'rishga keligiz, kutamiz barig'izni. O'ngishlar bardik ijodiy o'ngishlar, g'oyalay minnatlar qilamiz sizga. Hammaga sizga chiramiz. Bugun bizda qonaqda G'alaskar Kamal teatri direktori
Илфир Якупов һәм актрисасы Лейсан Файзуллина иде. Бүген 111 сезон Камал театрында ачыла, 16 сәгать 00 минут. Килегез барыгыз Камал. Зур бәйрәмгә, зур бәйрәм. Көтеп Рәхмәт, калабыз. сау булыгыз.